Ничек бар шулай? Ул үзен мактаганны яратмый, гади кеше. Беренче карашта мәхәббәткә гомумән ышанмый, берничә шөгыле бар, тик тамашачыдан яшерә. Ике ул үстерә, менә дигән гаилә, һәм әлеге сокландыргыч җырчы бүген ачыктан-ачык әңгәмәдә кунакта. Серләре җыелганмы? Тиздән беләбез, санаулы мизгелләрдә ачыктан-ачык әңгәмә. Рәхим итегез. Битлекләрне салдык. Бездә бүген кунакта Татарстанның халык артисты, үзенең җырлары белән берничә буынны тәрбияләп үстергән мөхтәрәм кунак Рәсим Низамов. Хәерле көн, хөрмәтле кунагыбыз. Хәерле көн, Ильяс. Хәерле көн, Мәйдан телевидениесен караучы тамашачы дусларыбыз. Рәсим абый, сезнең тормыш юлыгыз күпләр сокланырлык. Әле әйтәләр бит, һәр кеше үз чынбарлыгын үзе булдыра диләр. Менә шушы ноктада, бүген килеп җиткән юлда сез үзегезнең тормыш юлыгызны нинди акыл иясенең бер танылган цитатасы белән билгеләп китәр идегез? Акыл иясенең дип, һәр кеше үзен үзе тудыра торгандыр, сүздә юк. Һәр кеше үзен сайлаган юлын үзе иреп барырга тиештер дип саныйм. Бәлки менә башлангыч чорында, иҗат чорында булсын, кимдә кем сиңа юл күрсәтеп җибәрә, аннан соң инде син шушы юлда үзең юлыңны табып, үзең юлыңны дәвам итеп, шушы куйган максатыңа үзең ирешергә тиештер дип саныйм. Минем бер элек-электән килгән теге цитата дип әйтеп киттем. Муса Җәлил сүзләре белән әйткәндә, яшәмәсен җирдә билгесез бер түмгәк булып тигез урында, янып калсын гомерең маяк булып, үзеңнән соң килгән буынга дигән сүзләрем мин тирән мәгънә. Шушы ничектер бер тормышка бер девиз итеп алган шушы сүзләрем бар иде. Инде сәхнәгә чыга башлаган башлангыч чорда дип әйтим. Шуннан да бу тирән акыллы сүзләр, нәрсәдер эшләргә тотындың икән, ниндидер эшкә алындың икән, инде аны син ахырына хәтле барыбер җиткергә тиеш. Шушы юлдан тайпылмаска тиеш, шушы юлга алындың икән, шушы җаваплылыкка алындың икән. Гомумән сәхнә тормышы, иҗат тормышы сайласаң, ул җаваплылык. Без тамашачы каршында һәрвакыт. Җыр бит ул бүгенге секендә без әйтәбез, җыр ниндидер ничектер бүгенге секендә караш менә шушындайга үзгәрә бара, күңел ачу чарасында калды. Җыр беренче чиратта ул тәрбия чарасы. Сез бит әле үзегездә музыкаль мөгаллим белемегез буенча. Белем буенча шулай, инде укытучы булмасам да, Казанга беренче килгән адамнар менә шушы укытучы булам дип Казан дәүләт педагогика институт иде ул вакытта, аннан соң университетка әйләнде. Язмыш инде укытучыдан бераз гына үзгәрәк. Мин аны аермыйм, бүгенге секендә дә шушы укытучы һөнәре белән бер дәрәҗәдә куям, чөнки әйттем бит, җыр тәрбия ул. Тәрбия чарасы дип әйттем. Синең җырыңны тыңлап, кеше ниндидер үзенә шуның җырның мәгънәсеннән чыгып, җырның тәрбиясен туя икән, димәк мин шушы юлда, шушы юлны дәвам итәм. Рәсим абый, сез килгәч Кул Шәрифтән дә мотор азаннар яңгырый. Шундый мотор дулкында әңгәмәбезне дәвам итик әле. Менә сезнең шундый бер цитатыгыз бар, үзегезнең дә укып китим әле. Популярлык күп дигәндә 5-6 ел дәвам итә. Минеке 98-2005 елларга туры килде. Менә шушы популярлык һәр җырчыныкыда була. 5-6 ел дисез. Ни өчен җырчы бер якты йолдыз булып янып ала да, аннан соң бөтенләй югаласың? Беләсез, мен нәрсәне популярлык дигән сүзне әйтәм, сәхнәгә чыгып, халык таный башлаганнан башлап, иң русча әйтсәк, пикчер булсын инде әйтик. Шушы чорны әйтәм мин. Ул вакытта эшләп кала торган вакыт, ул вакытта концертлар белән йөри торган вакыт, ул вакытта инде синең иң эшләп кала торган вакытың дип сан, 10 булсын, 5-6 ел гына түгел, 10 булсын. Аннан соң инде менә шушы стабильлек чоры дип атыйм мин аннан соңгысын. Син халык танылган, халык сине белә, халык сине күрә. Син менә шушы ниндидер бер мен биеклек дип әйтмәсем инде. Ниндидер бер күпмедер дәрәҗәдә үрләр яуладың икән, син шушыңа хәзер тугрылыклы булып калырга тиеш. Шушы тигезлекне тотырга тиеш дип саныйм мин. Стабильлек анса. Иҗат итәргә тиеш, әлбәттә, сүздә юк. Инде уйланып, теге нинди җирләкте шуны түгел, инде җырга алынган вакытта син инде җаваплылык тагы да арта дигән сүз. Сәхнә тормышы, иҗат тормышы шул минем укытучы ни белән бәйләнеп бара. Барыбер мин язмыш бергә бара. Бергә бара дигәннән мин күп кенә конкурсларда жюри агзасы булып катнаштым ничә еллар. 10 елдан артык. Татармаңа да менә 6 ел. Аңарчы инде Сандугач керде күңелгә конкурслар, башка конкурслар булсын. Чөнки мин үзем дә шулар аша үстем.
очрашасың башка җырчылар белән, күрәсең аларның ни дәрәҗәдә мөмкинлекләрен, алар ничек үскән. Син шунда үзең үсәсең, шунда кайныйсың. Күз Ул аллы пәйда кирәк. була Бу дөньяга. музыканда икенчерәк формат бит. Без үскәндә ансыз булмый иде. 90-нчы еллар башы инде бер элек менә шушы этаплар аша артист үсә иде. Анда үзешчән профессионалга бүленгән вакыты бар иде. Бу музыканда инде без татар моңы бераз башкарак, анда теге андый бүленеш юк. Монда бит беренче рәттә моң, татар моңын изләп, татар моңын саклап калу. Югалды бу эзлеклек. Шулай килеп чыга. Югалмады. Шушының дәвамы ул. Дәвамы. Ул Илһам Шакиров исемендәге конкурска әйләнде, аннары соң инде татар җыр, менә татар моңы исемен алды, шушы бер дәвам ул аның. Бу музыканда бит аннары соң инде теге сәхнәгә чыгу юлының төрле мөмкинлекләре бар. Аның төрле компаниялар бармы исемләп әйтмим. Чыгарга була, популяр итәргә була. Ул популярлык белән профессионаллык икесе икәй бер. Рәсим абый, монда килгәч инде сезне җырлатмыйча җибәрә алмыйбыз, алайса тамашачыларыбыз да аңламас. Шуңа күрә сездән бер матур җыр. Рәхим итегез. Нигәдер менә шушыңа күңел тарта якын, ул бу җыр нигәдер якын. Зиннур Гыйбадуллинның Рәшит Әхмәтҗанов сүзләренә, минутларына ник саныйсың дигән җыр һәрвакыт мин аны хәт машинада утырып йөрим, үзем генә булганда, рөлдә үзем генә кайтканда һәрвакыт җырлап кайтам. Рөлдә йөргәндә җырлап йөри торган гадәт бар. Ул инде ул профессионал дип әйтсәк тә дөрестер. Әйдә бер күп тыңлайса. Әйдәгез. Минутларына ник санайсың, вакытыңа бик тар мәллә, тәрәзәдән ник карыйсың, җиккән атың бармы әллә? Әллә иркә басып кына сөйгән ярың көтәме? Әллә синнән качып кына яшьлек гомрең үтәме? Әллә синнән качып кына яшьлек гомрең үтәме? Афәрин. Миңа бик ошады. Чөнки мин кичкәрәдән сезне тыңлап үскән малай буларак сокланып утырдым. Тамашачылар ярата торган җырны сайлауда, үзеңә репертуар булдыруда тәҗрибәле җырчыга нәрсә ярдәм итә беренче чиратта? Ул интуициямы, очраклылыкмы, тәҗрибәме, яисә инде шушы юлыңны үтүдән туган үзенә күрә бер сабырлыкмы? Җырда мәгънә булырга тиеш беренче чиратта. Мәгънә иң беренче чиратта сүзенә игътибар итәсең инде. Көй белән сүз тәңгәлдә килергә тиеш. Халыкка барып җитәргә тиеш. Ул теге шул вакытта гади шул вакытта артык катлаулы да түгел. Менә ниндидер бер шушы урталыкны табырга кирәк. Без әйтәбез бит, автор икәү. Көй авторы һәм сүз авторы. Мин җырда авторны ишәү дип саныйм. Җырны тудыра шул вакытта җырчы, халыкка җиткерә. Нинди җырчыга эләгә җыр, кем башкаруында, кайчандыр яңгырган җырлар бүген теге ничектер үтеп китергә мөмкин дә, икенче бер җырчы шушыңа алынып эшләсә, яңадан халыкка чыга. Андый бер. Шуңа күрә мин тудыручы шул вакытта җырчы да дим. Автор. Бердәмлек менә шушы эш кешенең бердәмлеге җырны тудыра. Җырга игътибар иткәндә беренче чиратта сүзләр тәэсир итәргә тиеш. Көй белән бергә менә шул тәңгәл килеп бәйләнгән һәм ул халыкның күңеленә үтеп керергә тиеш. Җырның төрлесе бар, сүздә юк. Әйтәбез бит, җырның ертыгы юк дип бездә әйткән. Ну, ертыгы югын юк та, ләкин төрлесе бар. Шуңа күрә беренче җырчы кыз кайнар арасында дигән сүзләренә бәйләнеп булды. Сүзләре нишләп булай, алаймыни, тегеләймени. Сүздә юк, җырның ертыгы юк дигәндә, ул ниндидер бер шаяру. Зиндан Роберт абыйга сүзе безне кабул бирсен, аның сүзләре кызганычка каршы безнең арабызда юк. Урыны җмакта булсын. Урыны җмакта булсын. Роберт абый мәйтәм, безнең җырның сүзләрен сүгәләр бит, нишлибез? Әнем син җырлап җавабын бирермен дип, ул шулайрак әйткән сүзләре бар әле. Әйе. Шуннан да кемдер ничек күрә, нинди күзлектән күрәсең. Берсендә мин хәтерлим, ниндидер бер очрашудамы?
Туфан абый Миңнуллинга килде дә берәү. Кара Туфан абый син бит инде шулай ук безнең кебек гади кеше инде белән нәрсә белән аерыласың соң син бездән? Басып торында шулай агач утыра каен үсеп утыра. Менә кара әле. Менә бу каенга ди гади генә бер кеше авыл кешесе килсә, балта остасы ди килсә ди әйтер иде кара моннан никадәр материал чыга бит дип. Гади бер авыл кешесе килсә инде бер кара моннан утын чыга дип әйтер инде ди. Шагыйрьме язучымы килсә, монда сокланып инде матур шигырь әсәр язар бит менә ди. Менә шунда гына инде безнең аерма ди. Шуңа күрә ничек күрәсең тормышны, ничек күрә беләсең, аерма шунда. Җырны да ничек күрәсең, ничек күзаллыйсың, ничек җиткерәсең аерма шунда. Без үзебез үзгәрсәк тә кырдашлык тургайшу, әле дә бер-беребезне яратабыз бугайшу, шулай шу, әй шу, яратабыз бугайшу, әй шу, шулай шу, яратабыз бугайшу. Havada ikev sıkılanman şu yıldızlar şulay şu, anıdı kişiler, anıdı hisler, unutuldu bu gay şu, şulay şu, ey şu, unutuldu bu gay şu, ey şu, şulay şu, unutuldu bu gay şu. Şulay şu, yaratabız buğay şu, şulay şu, ey şu, unutuldu buğay şu, ey şu, şulay şu, yaratabız buğay şu. Рәсим Низамов ничек намазга баскан, тормышында иң авыр хәл кайчан булган һәм ни өчен ул үз шөгыльләрен тамашачыдан яшерә? Булар барысы да кыска вакытлы рекламадан соң безнең белән калыгыз. Тапшыруыбызны икенче өлешен башлап җибәрәбез. Бездә бүген кунакта исегезгә төшерәм Татарстанның халык артисты Рәсим Низамов. Рәсим абый, намазга баскансыз икән. Үтә дә җаваплы адым. Язмышыгызның кайсы мизгеле шушы адымны атларга этәрде? Намазларны мин укыйм. Инде әйтә алмыйм, мин 5 вакыт намазда дип төгәл бетереп булмый торгандыр. Мин ураза торырга тырышам, инде булдырылган кадәр теге әкренләп шушы юлга барам. Ул бу бик җаваплы әйбер. Ул һәр кеше үзе әзер булып килергә тиешле. Мин менә теге ниндидер модага ярып килмәдем аңа. Лайбергә мода менә булар йөри, булар йөри икән. Юк. Намаз уку чыннан да жан тынычлыгы, күңел тынычлыгы бирә торган әйбер. Дугалар уку һәр вакыт мин инде менә шушы рөлгә утырган вакытта да өйдән чыгып киткән булса, дугаларымны укып чыгып, сәхнәгә чыкканда да өч дуганы укып чыгып китәм мин. Шуңа күрә бу жан тынычлыгы бирә торган әйбер. Ниндидер бер авырлыкка килдек кенә без, әгәр дә менә шундай ниләр бар, кеше авырлыкка килгәннән соң намазга, чыннан да андый кешеләр күп. Авырлык килгәч басабыз күп вакытта бит. Мин авырлык килгәч кенә дип әйтмим. Бу авыр вакытлар була тормышта, сүздә юк. Ул бит инде сәхнәдә ялтырап кына кеше шул җирдә яшибез шул. Барыбыз да бер төрле дигәндә барыбыз да бер төрле. Авырлык килми тормый, авырлык була, кайгы хәсрәт килмәсен. Авырлык ул санау өчен бирә. Бөтенләй бер санау өчен бирә Аллаһ Тәгалә. Кайгысын хәсрәтен дә инде санау өчен. Сине сындырыр өчен бирми бер вакытта. Син төзәлсен өчен, ниндидер шушы туры юлга бассын өчен. Әле аны намазга басам дип кенә басып була торган әйбер түгел. Дугаларны өйрәнгән вакытта еллар буе укыйсың, инде карап укырга ятлаган кебек. Ятлап бетереп булмый. Шигырь ятлаган кебек, сүз ятлаган кебек ятлап булмый. Булмый шул. Бу алай кирми. Аллаһ Тәгалә бирә икән ул. Бер вакыт җиткәч уларны бирә. Керә. Шул вакытта бетергәнме? Әкренләп менә шушы әзерләнә башларга кирәк. Акылың, зихенең булган вакытта ул шулай кушылган да бит. Синең күзең күргәндә ятлап калырга кирәк. Кайчан да бер вакыт кеше күрә алмаска мөмкин, куя алмаска мөмкин. Шуңа күрә мөмкинлек булганда өйрәнергә, ятларга, әзерләнергә кирәк. Барыбыз да кайчан да бер булса
Аллах Тағала кашына барабыз. Сүздө кимнин Расим Низамовдун турмуш жолу жеңил гана узмаган, шумагына бармаган белгиле. Шулай да Расим абый турмуш жолуңузда эң оор шак кайчан болду? Эске түшүрүп кетиңиз. Ауыр шаклар була, сүздө жок. Бул тиги мәдди яктан караганда да, дуслар белән алданган вакытларда да була торгандыр. Ышанган дуслар сени инде дус дип берген кишиң сенин кайчагында гомумән менә астын өскә китереп куйган вакыты бар. Ер саттылармы сезне дусларыгыз? Аларны дус дип әйтү дөрес түгелдер инде хәзер вакытта. Дус дип берген кишиң әгәр дә менә шушындай дәрәҗәгә сине киресен эшләп куя икән, син уйлаган, син өмет иткән әйбернең менә син дус дип берген кишинең киресенчә, мен дошман дип әйтмим. Нейтраль кеше. Әйтәләр бит. Бер кайчан да достыңны артык якын дус күрмә, бер кайчан дошманыңа әйләнергә мөмкин. Дошманың артык күрмә, шулай ук дошман итеп, бер кайчан достыңа әйләнергә мөмкин. Диндә бит әле дошманнар да булдырырга ярамый Расим абый. Дошманлык күрергә ярамый. Син Гафу ит 3 көндә диләр. әйе. Гафу итә белергә кирәк. Гафу итә белү үзе бер зур әйбер. Үз саклау кешенең үзен үзе битерә торган әйбер дә бит. Шуңа күрә дә әйтәм, мин менә шундый вакытта дуга, намаз ярдәм итә. Мондый вакытлар булды теге дуслар дип, ул санау дип карыйм мин аны. Исән чагында кешенең кадерен, дусларның кадерен белергә кирәк. Ишрак очрашырга, ишрак күрешергә, оралашырга. Без бүгенге көндә менә бүгенге вазгыять белән дә хәзер ниндидер авырлыклар бар. Бигрәк тә безнең өлкәгә кагыла бу. Бу шушы коронавирус дигән, пандемия дигән әйбер, шушы шир Зур сынау булды инде бу безнең санау. өчен. Хәзер әле безгә теге каядыр китеп эшләү, каядыр концертлар кую, каядыр ул әйбер бу ябык, әле ачылмаган. Шул очракта син икенче булырга тиеш инде башка юлыңда. Әйтмим мин теге сәнгать безнең иң соңгы чирәктә кешегә кирәк икән дип. Ул кирәк һәр вакытта. Кирәк шул вакытта бездә бит әйтем бар, икмәк булса җирдә була дип. Кеше тамагы туйгач, үсте бөтен булгач, күңел ачу чарасын карый башлый. Бүгенге көндә менә тагы бер кат шушыны исбатлауны әйтәм. Бүлдереп бер бик мөһим сорау бирим әле. Тамашачы ни өчен концертларга йөри соң ул? Музыкаларга нәрсә бирә? Тимерче, гади генә, авылдагы эшче дип әйтик. Шул ук заводта эшләгән кеше концертларга килә кич белән. Эшләреннән соң арып. Нигә килә? Музыкаларга нәрсә бирә? Мәдди ризык кына түгел, кешегә рухи азык та кирәк. Ул аннан нидер үзенә җылылык, рухи азык алып кайтып, ял итеп кайтып китә, аның җанына бер тынычлык ала торгандыр. Яшәргә моны күп очракта тамашачыдан да сорарга кирәктер. Мин шулай дип саныйм. Яшәргә ярдәм итмәсә, ул концертка акча түләп, хәләл акчасын түләп килмәс иде. Әлбәттә ул аңа ярдәм. Әлбәттә ул аның шушыннан үзенә җылылык ала, җан азыгы ала һәм яшәргә көч ала дип саныйм. Шуның өчен безнең халык театрга, концертларына йөри, шуннан үзенә җылылык, җан азыгы ала дип саныйм. Сез үзегез дә гаиләгез белән андый чараларга йөрисезме? Әлбәттә, мин вакытым җаем булганда театрларга һәр вакытта премьераларны калдырган юк, һәрберсенә барырга тырышам. Әлбәттә, ул бит теге театр яхшылыкка нурга илтә дип Тукай әйткән сүзләре бар. Аннан без бит шулай ук сахна кешесе, аннан үзеңә дә ниндидер тәҗрибә алып кайтасың әле. Аннан соң ялда итеп кайтасың. Сез менә гаилә дигәнбез икән, беренче караштан мәхәббәткә бер дә ышанмыйсыз икән. Беренче караштан мәхәббәт бит. Менә тормыш иптәшлегегез белән дә бергә укыгансыз, сез аның белән колхоз басуында гына бик яхшы танышып, аралашып киткәнсез. Нигә Расим Низамов беренче караштан мәхәббәткә ышанмый? Сәбәбе булдымы? Күз белән күрәбез, акыл белән саныйбыз. Адәм баласы һәр вакыт шулай. Күз белән күргәндә матурлык, шуннан да күз матурлыкны күрә беренче чиратта. Аны тирәннән кирип караганда, ул матурлык менә ибрәмдә күрәбез бит инде. Матур менә бу чәйнек матур. Эчнәрәк тирәннән карый башласаң, аның яхшы ягын, кытыршы ягын күрәсең. Шуңа күрә беренче караш әле ул. Бер мәсьәлә, икенче инде сынап торып уйлап, акылын бөтен ягында бергә санаганда тышкы матурлык бер әйбер, ички матурлык, ички дөньясын бер кирәк. Тормышка карашының эстегә менә бер-береңне аңлау тормышта кирәк. Ярату, мәхәббәт әлбәттә ул бар, кирәк әйбер. Ансыз булмый, беренче гашык булу, беренче мәхәббәт дигән әйбер, ул әйбер бар. Нигә матурлыкка кызыга кешенең күзе? Яшьләр матур кызлар сөйли мисал өчен, матур чәчәкне алып китә. Матурлыкка кызыгабыз без. Шуны аңламыйбыз. Адәм баласы шулай яратылган, без һәр вакыт ул матур күренештер, сүздә юк. Матурлыкка сокланырга тиеш. Сокланырга тиешбез. Тик шуны сөйлибез. Акылны сөйламыйча.
Saylı bizde anları Mümkün. bu vakıtta ökene bizde. Toplanıp yaşayıp. Motorluk toyda gerek. Akıl gamır bir gerek. Ömür boyu gerek. Şuna göre mınday indi mine her şerakta akıl bir şeylere gerektir. Türlü vakit buladır, türlü şak bula. Tege aşılanışkan ökeleşken jakta bulmaytırmı. Her vakit bunda akıl jiňerge tiýer, akıl bile. Bir-birine yol koya bilu, hatın bile arasında yol koya bilu, oňly bilu. Indi ol, şonsuz bolmasa gaýle tura almaýdy, gaýle tarqala. Ýaratnyň akyly üzünçerek, hatyn kız üzünçerek barabir. Logika, mantyk, türlü diýler. Türlü mantyk. Allah Teala bir şolay yaratgan, ýer bile hatyn itip yaratgan. Kapma karşı. Şol wagtda okşagan idi. Mine şu kapma karşılık äýtik bit mine plus bilen minus bar. İkisi birge köpmi faýdalanabys mine munda elektr şilteri plus bilen minus birge goşulgandan soň faýda kitirek kişige. Munda da şol. Ýarat bile hatyn kız goşula, turmuş dowam ete. Tege Allah Taala barbat birsi artyndan birsi kile turan kowum yaratdy. Mine şu buňky sükünde tege gorşoklar bar şeýle Ýewropa ýerlerini taňlaýbys bitinde. Tegendi turmuş qırga bulay qırga kerek irat eşerge tiýer. Hatyn kız bu kişilik dünýasynyň bitüge bara degen söz bit. Demek ol şolay yaratylgan, şolay dowam etirge tiýer. Sen etip serge şolay da gaýle bähti ol ýol goýu. Yol koyuğuna tüngül anlap yaşa birbirini, harmat etu. Sandık açım sin basıl taştıgan sen sayrarga. Durmuş yılın uzabız biz sin jırlagan jırlarga. Sandık aç, sayry dolarda. Kümüllerini güllere ol güçten bire canlarga, güçten bire canlarga. Bizler jitkeş gidesiz uzaktırmay baytığız. Sizning mungsuz yaşap bulmay sağınabız sizni biz. Sandık aç, sayry dallarda. Kümüllerini kütere ol güçler bire canlarga, güçler bire canlarga. Sandık aç, sayry dallarda. Kümüllerini kütere ol güçler bire canlarga, güçler bire canlarga. Mine bizim de ahırdan şunday birimde soraw bilen tamamlaýbys. Resim abay, bugün özüňizge Jerşi Resim Nizamowga şitden garap nindi kiňeş berer idiňiz? Barsyna da girişilgen, hyýallar da ýok köpek. Ýok. Kişägerde özünden indi tolaýym, min kanagat dep sanaý eken, demek ol ijatdan ýaşawdan tokta degen söz. Toktagan söze. Kişi bir kaçan kana min gommen özümden kanagat tügül bir wagtda. Ýa-da jyryny ýazdyryp çygam da, men any taňlaýym. Ýalgyş aşykkanmyn, tagaýaňadan goý wagtda aşygybyrak işlenýär. Şol wagtda kirip gitende ol radio telewizionga ýaňry başlaýar. Andan soň teatrga soň bola. Kanagat bularga tiýişdi ol kişi bir wagtda da. Üzüsinde bar köp işlerge tiýer, izlenirge tiýer. Kiňeşni nindini berersiz? İjattan işten toktama. Sen köp müdür tejriben bar, akylyň bar, ýaşyň bara. Sen indi akyl bilen uylap iş ýertirge, fikir ýertirge tiýer. Hem ijatda şolay ok etirge tiýer, şolay ok eşerge tiýer. Mizur rahmet şonday motor tuly jogabyňyz üçin Resim abi. Kızganyş indi tapşyrygy şekli sizin bilen sagatlar boýy ýaşap oturgan mümkin. Rahmat şonday möhterem konak bolatyr bizge kelip wagt tap, şonday motor tapşyryk ýyşdyrganyňyz üçin sizge alga taba ijat oňuşlary tileýiz. Rahmat bek zor, rahmat özüňizge şakyrgan üçin. Alga tabada şolay aralaşyp, görüşüp, jyrlaşyp ýaşarga ýatsyn. Amin şolay bolsun. Görüşkenge kadar hürmetli tamaşaçylar. Kilese şuraşulara kadar sağ olunuz. I just fade away. Feel it, Fade I away. feel it. I Fade feel away, yeah. I think too I much. feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull I up, feel it. I love I'm trying to Feel. I'ma rock the boat, work the middle till it hurt I a little. feel it. Your love is fading. I feel.
Учыруның партнеры Marriott отеле. Marriott шәһәр үзәгендә. Онытылмаслык ял. Бүген халык җырчысы Рәсим Низамовның эш серләрен ачты. Гади кеше, күңелле кеше, гадел кеше. Андыйны әлбәттә тамашачы бик ярата. Ачыктан ачык әңгәмә җырчының серләрен калдырмады. Киләсе очрашу киләсе атнада. Бүгенгә саубуллашабыз. Сау булыгыз.